Білім бүйік кішіні көктен жирге түшірі, ғади кішіні ғажапләндірі, кішкіне кішіні есе зур ете. Білім дүниясы тапшыраларының яңа циклын, тұрмышы һәм ижаты Қазан білен бәйлі болған әдип Лев Николаевич Толстой сөзлері білен башлап жіберәбіз. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезне яңа сезонда кабат экраннар алдында күрүбезгә шатбыз. Агымдагы ел мәгариф өлкәсендәге вакыйгаларга гаять бай булачак. Без аларның барысы турында да сезгә сөйләп барырбыз. Хәзерге бүгенге темаларга үз салыйк. Актер-герой российской науки, нужно вовлекать молодежь. Иң куәтлесе булу фән елы дип игълан ителгән 2021 ел Россияны ничек икътисади өлкә лидеры итәчәк? Очень вкусные котлеты, очень вкусные. Пюре. Яхшы уку һәм сәламәтлек нигезе Татарстан мәктәпләрендә туклану процессын ни сәбәпле шул кадәр еш тикшерә башлаганнар? Моя задача указать путь, заложить основы счастливой, гармоничной личности. Мыйклы нянялар һәм иң яхшы тәрбиячеләр мәктәпкәчә яшьтәге балаларны тәрбияләүдә ират йогынтысы ни өчен мөһим? Агымдагы атнада илебезнең барлык төбәкләрендә дә рәсми рәвештә Россиядә игълан ителгән фән һәм технологиялар елы башланып китте. Россия президенты тарафыннан тәкъдим ителгән фән елы фәнни өлкәдәге вазгыятьне тамырдан үзгәртәчәк дип ышана галимнәр дә, түрәләр дә. Академик мөхиттә туган фаразлар буенча ниһаять Россиянең фәнни өлкәсендә җитди алга китеш булачак. Илебезнең фәнни тармагы дөнья күләм көнөшлеккә сәләтле тармакка әйләнәчәк. Фән елы әлеге өлкәне тулаем үзгәртеп кора алачак ди галимнәр. Һәм бу икътисадның реаль секторын стимуллаштырачак. Моңа Татарстанның фәнни җәмәгатьчелек вәкилләре дә ышана. Чөнки фундаменталь һәм гамәли өлкәләрдә безнең төбәктә үсештә. Фәнни киләчәктә республикада нинди өмет баглыйлар? Бу хакта киләсе репортажда. Гаудеамус яшьлек һәм шатлык символы Татарстанда фән һәм технологияләр елын үткәрү буенча совет утырышы нәкъ менә бөтен дөнья студентларының күп гасырлык гимны белән ачыла. Все знают Илона Маска. А кто герой российской науки? Нужно вовлекать молодежь в науку. Үзебезнең Илон Маскны үстерү Россиядә яшь буын сакланган фән героен табу. Бу мәсьәләләрне илдә игълан ителгән фән һәм технологияләр елы хәл итәргә тиеш. Талантлы галимнәрнең яшь буыны илнең күп тармакларын дөнья күләмендә яңа дәрәҗәгә чыгарырга сәләтле. Мы часто говорим о том, что мощный научно-технический потенциал наряду с развитой промышленной производственной базой и обширным сырьевым комплексом является одним из важнейших конкурентных преимуществ нашей республики. По общему количеству научных организаций Татарстан занимает лидирующую позицию в нашем округе. Агымдагы елда Россиядә фән елын үткәрү зур мөмкинлекләр бирә. Фәнни һәм сәнәгать өлкәләренең үзара хезмәттәшлеге буенча төп бурыч булып федераль ярдәм белән проектларда актив катнашу, фәнни эшләнмәләрне һәм галимнәрне популярлаштыру тора. Фәнни кадрларны әзерләү системасы мәктәп укучысы, студент, аспирант, фәнни хезмәткәр чылбырында каралырга тиеш. Мондый әзерлектә мәктәп төп элемент булып тора. Одним из инструментов для генерации новых галимнәрнең яңа буынын генерацияләүдә Россия мәгариф министрлыгы һәм Россия фәннәр академиясының уртак проекты РФА база мәктәпләре төп инструментларының берсе булып тора. Проектның максаты талантлы балаларның ачыклау һәм укыту өчен мөмкин кадәр уңайлы шартлар тудыру. Аларның фән һәм югары технологияләр өлкәсендә уңышлы карьера төзүгә юнәлдерү. Бу төбәкләрнең һәм тулы илнең интеллектуаль потенциалын үстерүгә ярдәм итәчәк. Утырышта шулай ук яшь галимнәргә ярдәм итүнең мөһимлеген ассызыкладылар. Талантлы яшьләрне фән һәм технологияләр өлкәсенә җәлеп итү өчен дәүләт тарафыннан масштаблы эш алып барылырга тиеш. Аларга нинди мөмкинлекләр барлыгын күрсәтергә кирәк. Без эшлибез. Без бит патриотлар. Үзебезнең республика, үзебезнең илебезне күтәрергә тырышып йөрибез. Без чит илләр өчен әзерләмибез галимнәрне. Алар бездә эшләргә тиеш, кызыксынып. Утырыш атказанган фән белгечләрен бүләкләү һәм аларга фән һәм техник өлкәсендә Татарстан Республикасы дәүләт премияләрен тапшыру белән тәмамланды. Лауреатлар арасында галимнәр, белгечләр, республикада фән үсешенә зур өлеш керткән җитәкчеләр бар. Бу бүләкләрне алу безнең өчен зур дәрәҗә. Бу безне алга таба да фәнни эшебездә зур этәргеч һәм галимнәргә кыю идеяләрне тормышка ашырырга ярдәм итәчәк.
Бүгінгі көндә Татарстанның фән һәм югары технологияләр үсешендә перспективалары зур. Республика фәнни тикшеренүләр өлкәсендә 13 меңнән артык хезмәткәр эшли. Фән һәм технологияләр елы кысаларында 300 шара каралган. Фәнни-гамәли конференцияләр, күргәзмәләр, юбилей тантаналары, тармак форумнары, халыкара симпозиумнар уздыру планлаштырыла. Дәүләт ягыннан фән һәм технологияләргә ярдәм итү буенча мондый комплекслы гамәлләр илнең башка тармакларында да югары нәтиҗәләргә ирешергә мөмкинлек бирә. Мәгариф өлкәсе алдында исә яңа, әмма шул ук вакытта мөһим бурычлар тора. Әлеге ел мәктәпләрдә кайнар ризык белән туклануны тәэмин итү бурычын куйды. Бу эш Татарстанда инде күптән җайга салынган булса да, системаны тәртипкә китереп, камилләштерү зарур. Һәм бу бурычны хәл итүгә барлык структураларда җәлеп ителгән профильле ведомстволар һәм турыдан-туры катнашучы оештыручылар гына түгел, җәмәгатьчелек тә җәлеп ителгән, әти-әниләр, депутатлар, иҗтимагый оешмалар. Башлангыч сыйныфлардагы кебек бушлай ризык белән тәэмин итү генә түгел, сыйфатлы, балансланган ризык белән урта һәм өлкән сыйныфларны да тәэмин итү мәсьәләсе беркемне дә битараф калдырмады. Мәктәпләрдә дөрес туклану культурасын ничек формалашканын хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова күреп кайтты. Я не специально приехал, я просто по пути заехал. Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин очраклы рәвештә генә төрле мәктәпләргә килеп кайнар аш мәсьәләсе белән таныша. Казанның 9-нчы гимназиясендә хәлләр ничек? Балалар айрыша яратып ашыйлар, менә натуральный киселгән гуляшларны, пловларны, аннары люлә кибәп дигән бар, безнең аны бик яратып ашыйлар. Балалар тәмлене яраталар инде. Без менә бу бик тәмле дип без аларга мактап ашатабыз. Бүгенге көндә Татарстанда 436 меңнән артык укучы кайнар аш белән тәэмин ителгән. Чөнки Татарстан илдә беренчеләрдән булып Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның башлангыч сыйныф укучылары өчен бушлай кайнар ризык белән тәэмин итүне оештыру йөкләмәсен тормышка ашырды. Башлангыч сыйныфлардан 210 меңгә якын бала көненә бер тапкыр 53 сум 41 тиенгә бушлай туклана. Һәм көн сайын 5-нче сыйныфтан алып 11-нче сыйныфка кадәр укучыларны кайнар ризык белән тәэмин итү өчен республика бюджетыннан 8 сум бүлеп бирелә. Бездә хәзер яңа туклану графигы, балалар төшке ашны тәнәфес вакытында ашыйлар. Әлеге график яшь категориясын исәпкә алып төзелде. Башлангыч сыйныф укучыларына ризыкларны үзебез таратабыз, ә 5-11 сыйныфлар теләгән ризыкларын үзләре сайлап ала. Министрлык тарафыннан яңа уку елы башыннан ата-аналар берләшмәсе, педагоглар һәм мәгариф идарәсе органнары консультацияләре өчен кайнар линия ачылды. 2020 елның 1 сентябреннән алып кайнар линиягә башлангыч сыйныфларда бушлай туклануны оештыру, мәктәпләрдә ташламалы туклану буенча 200-гә якын шалтырату килгән. Гимназиядә хәзерге вакытта төшке аш вакыты 2-нче сыйныф укучыларын бәрәңге һәм балык котлеты белән сыйлыйлар. Без дә сыйланып карарга булдык. Ничегрәк икән? Бик тәмле. Здесь очень вкусно кормят. Монда бик тәмле ашаталар. Хәзер без бәрәңге белән балык котлеты һәм салат ашадык, компот эчтек. Балалар кайнар аштан бик канәгать. Тәлинкәләрен ялтыратып куюлары гимназиядә тәмле пешерүнең ачык мисалы. Бик әйбәт, бик довольны балалар. Отходлар бик килә, ашыйлар бик әйбәт. 9-нчы гимназиядә ресторан эшли. Анда предзаказ системасы каралган. Мәктәп укучылары терминал буенча менюны сайлый һәм заказны онлайн карта белән түли алалар. Аннары ашханәдә алган чек буенча хезмәт күрсәтәләр. Әлеге система күпкә җайлырак һәм вакытны экономияләргә мөмкинлек бирә. Әлбәттә, бүтән балага да, бүтән әти-әнигә дә ашап бетмәскә мөмкин. Кемдер бутка ярата, кемдер пюре ярата, кемгәдер аш кирәк, кемгәдер балык котлетын ашатмыйлар. Менә хәзерге бүген балык котлеты, моның тәмлелеге, әгәр дә өйдә шуны пешерсәң, былай тәмле булмый ул. Без кичкенә вакытта әйтәдер идек, мәктәптә пешергән ашлар, мәктәптә пешергән котлетлар инекенә карап тәмлерәк дип. Министрлык тарафыннан көн сайын Россия Федерациясе дәүләт хезмәткәре порталына кече сыйныф укучылары өчен түләүсез кайнар ризык бүлегенә кергән мөрәҗәгатьләргә мониторинг үткәрелә. 2020 елның 17 октябреннән 2021 елның 14 гыйнварына кадәр барлыгы 2500-гә якын мөрәҗәгать кергән. 87% уңай фикерләр булса, 3%-ка якын тискәре бәяләмә. Хәзер ата-аналар тарафыннан кайнар аш оештыруга, тәм-томга, ризык кабул итү вакытына карата дәгъвалар азрак килә. Ел башында булган мөрәҗәгатьләр белән чагыштырганда, алар хәзер бермә-бер аз.
Татарстанның иң яхшы тәрбиячесе Юрий Шулятьев бу көннәрдә Пермдә уза торган Бүтән Россия һөнәри бәйгедә республикадан яклый. Әйтеп үтәргә кирәк, соңгы елларда тәрбия өлкәсендә иратның йогынтысы ниһаять сизелә һәм бәяләнә башлады. Шулай итеп, Мәскәүдә няняларның 30%-ын иратлар тәшкил итә. Мыйклы нянялар ролен яшь егетләр бик теләп кабул итә. Булар хакында кызыклы тәнәфес сәхифәсендә Нияз Рахман сөйләп үтәчәк. Ул гадәттәге шәйлебезнең һәм чит илләрдәге мәгариф дөньясының иң кызыклы яңалыкларын барлый. Сәлем дуслар, кызыклы тәнәфес сәхифәсе кабаттан сезнең белән. Озак күрешмәдек бит, безне сагынгансыздыр инде, без үз чиратында интернеттагы иң кызыклы яңалыкларны сезгә туплап куйдык. Балалар бакчасында тәрбияче ираклар арткан, Чиләбедә математика укытучысы TikTok йолдызы. Бүгенге чыгарылыштан менә шулар хакында сөйләрбез. Чиләбе шәһәрендә 35-нче лицейда математика укытучысы Петр Зимсков интернет йолдызына әверелә. Аның үзенә 59 яшь, математиканы 1989 елдан бирле укыта икән. Ләкин менә TikTok йолдызы булырмын дип күз алдына да китермәгәндер. TikTokка теркәләргә аны нәкъ менә укытучылары этәргеч ясый. Башта укытучы бу яшьләргә туры килмәс дип нык курка, ләкин аның 60 секунд эчендә ничек итеп күп нәрсә аңлатырга һәм сөйләргә мөмкин булганлыгы белән шаккаттыра. Оператор вазифаларын тормыш иптәше башкара икән, мәсьәләләрне бергә шишәргә чакыру инде визит карточкасына үрелә. Порешай со мной, даже если грустно, порешай со мной. Ребята, будем искать X, найти X, освободить X, тема свободы. Америка Кушма Штатларында яшәүче мәктәп директоры Генри Даймбинга шулай ук алкышлый гале. Ул мәсьәләләр чишми, ләкин аның хезмәте хөрмәткә лаек. Эш шунда ки, кечкенә генә Норт Чарлстон дигән шәһәрдә Генри көндез мәктәптә директор, төнлә кибеттә сатучы булып эшли икән. Бер юлы шулай ук ике эштә тиртүгә ирешеп, әмма кибеттән алган барлык хезмәт хакын ул мохтаҗ гаиләләргә өләшә. Генри Даймби сүзләренә караганда, аларның мәктәпләрендә кайбер балаларга хәтта күпер астында йокларга туры килә. Шәһәрдә күпчелек халык бик начар яши. Директорның мондый изге эшне шулай ук тирә-якка тарала. Хәтта ул төнлә эшли торган кибет җитәкчелеге $50,000 күләмендә матди ярдәм күрсәтә. Афәрин, Генри! Иратлар хәзер заводта эшләү түгел, өйдә бала карауны кулай күрә икән. Статистика саннары шуны күрсәтә. Мәсәлән, Мәскәүдә тәрбияче булып эшләүче ирләр саны 30%-ка җитә икән. Элек өлкән яшьтәгеләр генә бала караса, хәзер яшьләр һәм студентлар да кыенсынып тормый дип белгечләр. Бик дигәндә акчасы шактый саллы. Мәскәүдә бала карауның 1 сәгате 350 сум тора. Аена уртача 60 мең сум чыга дип санаганнар. Эшнең уяты юк диләр мәле. Балалар белән уртак тел тапсалар, эшләсеннәр генә, шулай бит. Мәскәүләр генә түгел, үзебезнекеләр дә калышмый. Сүз Казан педагогы Юрий Шультяев хакында. Ул ел тәрбиячесе Бүтән Россия конкурсында Татарстан данын яклаячак. Бәйге 10 февральдән 15 февральгә кадәр Пермдә узачак һәм илнең 82 төбәгеннән катнашучыларны җыячак. Конкурста катнашучылар үзләренең һөнәри осталыкларын 2 сынау буенча балалар саныннан чыгып, илнең иң яхшы 15 тәрбиячесе сайлап алыначак. Юрий Шультяев Казанның Мәскәү районының 311 номерлы балалар бакчасының музыка җитәкчесе. Узган ел ярышларның шәһәр һәм республика этапларында җиңү яулаган иде инде. Уңышлар аңа. Моя задача указать путь, заложить основы счастливой, гармоничной личности. Бүгенге менә шулар иде. Киләсе атнада очрашырбыз. Сау булыгыз. Барлык тапшыруларыбызны да социаль шелтәрләрдә карый аласыз. Аккаунтларыбыз Белем дөньясы исеме астында. Шулай ук чыгарылышлар Татарстанның мәгариф һәм фән министры аккаунтларына да эленеп бара. Белемне тарату мөһим гыйбарәсен онытмагыз. Аның дөрестлегенә күренекле фикер иясе һәм Америка Кушма Штатлары язучысы Ральф Уолдо Эмерсон ышанган. Бүгенгә шушылар. Киләсе атнада очрашырбыз.